Хәерле кич. Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгы яңа ветеринария кагыйдәләре проектын эшли. Проект кабул ителсә, 2025 елның 1 мартыннан бу кагыйдәләр гамәлгә керәчәк. Кышкыртлар, тавык чеби, каз, үрдәк ирегеннән мәхрүм булырмы? Шәхси хуҗалыклар нәрсәгә әзер булырга тиеш? Чакырылган кунаклары белән бу һәм башка сорауларга бүген җавап эзләргә тырышырбыз. Килгәнегез өчен зур рәхмәт. Әйдәгез башлыйк. Идрис әфәнде, беренче сорау сезгә булыр. Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгы әзерләгән проекттан нәрсә көтәргә безгә? Бу Россия министрлыгы әзерләгән проекттан көтәргә кирәгендә без үзебез беренчедән саклап калу кышкыртны. Аннан соң безнең битендә һәр вакытта ахыр чиктә нинди продукция җитештерәбез? Сыйфатлы. Бүтән яктан. Чөнки аның бәясенә дә бәйләнгән бит. Чит илдән кертү безнең инде кирәк түгел бүген. Кышкыртка кисәк, тавыклармы, ит өчен тотабызмы, күккә сала торган тавыклар табызмы? Без һәр вакытта үзебезнең менә республикада үстерелгән күпчелек менә кышчылык фабрикаларыбыз дибез. Аннан соң менә шунда үстерелгән кышкыртта безнең үзебез тәэмин итәргә җитә. Әмма ләкин аны саклап калу. Менә яшерен батырын түгел, соңгы елларда менә 17нче елдан башланган менә бу югары патогенлы грипп безнең битендә ел сайын дип дисәк тә соңгы елларда менә соңгы 3 елда ел сайын диярлек чыгып тора. Былтыргы шаракны гына искә алып үтәбез. 213 меңнән артык Лениногорск районында бу Лениногорск кышчылык фабрикасын безгә бүтән кышны продукциясын күпме күләмдә яндырырга туры килде. Моңа нинди сәбәп? Без менә сәбәпләрен ачыклый башлаганчы фермерлардан һәм инде шәхси хуҗалыклардан да фикер ишетәсебез килә. Фермерлар ничек кабул итеп алды бу яңалыкны дип әйтик, һәм инде шәхси хуҗалыклар нәрсәгә күчербез. Фермерларга мин ике предприятием, Алексеевск районында, Осиново районында эшлим. 104 закон белән эшләгәндә фермерларга тоже бик авыр иде. Әлбәттә, тоже эшләп бетермәй. Бу яңа законны килеп хәзер дополнительная нагрузка була, аларга эшләргә тагын да кыйлырак. Кыенлаша инде. Да, кыенлаша эш. Шуңа күрә күбрәк население белән эшләргә туры килә безгә, дополнительно что разъяснительное эшләр алып барасы туры килә. Сезнең өстә түгел бит инде бу вакыйгалар. Без бит фермерларга алар бит тагын да күбрәк эш алып барырга туры килә, потому что яңа закон, например, сен чебиләрне алып кайтасың да аны обрабатывать итәргә кирәк, корпусларны ничек җибәрергә кирәк, бөтенесен бит аларны эшләргә кирәк. Күп кешеләр, например, частный дворларда аларның условияларда булмаска булдырала, шундый законнарны принимать иткән. Әби бабайлар бит инде тирәма үскәннәр чебиләр. Шуңа күрә бундай закон булса, закрытый территорияда бик авыр дип уйлыйм мин. Менә аңлатып булсак әле нинди пунктлар бармы? Дәйме кышкыртка урамда йөрергә, үлән ашырга, азынырга ярамый, оялар ныгытма кебек булырга тиеш, кыргый кышлар да, кимерүчләр дә керә, кышкыртлар чыгып китә алмаска тиеш. Шул вакытта кышкыртка термик эшкәртелмәгән азык ашатырга ярамый, ягъни ул комби азык кына кулланырга тиеш. Менә шушы берничә пункт. Безнең фермерлар, конечно, менә бу ел полностью это заводской кормнар белән шатабыз. Конечно, заводской кормнар белән шатканда это бәбкәләрнең, например, болезни не проявляется, потому что анда термическая обработка полностью үтә бит инде. Шуңа күрә, например, авыл җирләрендә алар бит күбрәк үзләренең азыкларын ашаталар. Быдай булсын, башка ырлыклар. Шуңа күрә булайга китсә без авыл тавыклары белән аш пешерә алачакбызмы, юкмы, Рамил абый? Беренчедән менә фермерларның сүзенә генә кулак салып әйтәм. Ни өчен ул борчыла? Чөнки ул бит шәхси хуҗалыклар күбрәк аның сатып алучылары. Уларның бизнесы дип әйтик инде. Шуңа күрә алар кимияшәк. Ул кызыксынырга тиеш менә аларның асрау шартлары ничек. Шуңа күрә монда шәхси хуҗалыкларда кимия икән, монда фермерларга да берникадәр югалту булыр дип исәплим мин. Шәхси хуҗалыклар кимияшәк. Кимияшәк. Әмма ләкин без бу кагыйдәгә яңа чыгачак законга авыл инде беренче адым атлады.
Ни өчен? Чөнки хәзер урамда, менә үзегез авылга кайтканыгыз бар, урамга таш җәелгән, капка төбендә чәчәк, ишек алдында чәчәк, тавыкларны лапас артындагы бер читлеккә генә ябып куеп асрыйлар хәзер. Бу бер адым менә шушы законга мин шулай дип әйтәм инде. Чөнки хәзер Бу проект кирсә, анда да ярамый. Анда да ярамый. Хәзер ул крайкан син закрытый менә ябык дип әйтгәндә, менә лапасыңда анда бит әле кызык кына фикерләр бар. Үзенең аның санитарный бүлмәсе дә булырга тиеш, спа бүлмәсе дип әйтгәндә кызыл утлар белән аңа кызынырга шулай бит инде. Аның таләпләре бик күп, шуңа күрә 10-15 тавык асрау өчен Белмим, андый ук дәрәҗәдә эш эшләргә кирәк микән? Монда мин тагын берне әйтәм, үзеңнең бакчаңда үстергән буак бәрәңгене дә пешереп ашата алмагач, анда инде бүтәнчә сатып алып ашаткач, тавыкның нигә кирәге бар? Асрап ятмас, мин үзем булсам, кибеткә чыгарайым да, менә хөкүмәт тавыгын сатып алып. Кирәкме дигәннән без Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиевның да фикерен ишетгәле. Аннар дәвам итәрбез. Хәзер менә улай дип күз алдына китереп карыйм. Шушы өстәлдәге була торган итнең яртысы юк. Менә син аның бит яртысында менә артыгы тавык итеннән шушылай, аны белә билгеләнә. Һәм шул ук вакытны без инде менә күз алдыбызга китереп карыйк. Япониядә, Латин Америкасында, Америкада, аннан соң инде тагын калган менә илләрдә бик күп миллионлаган тавыклар үлделәр. Бу бит инде кемнеңдер уйлап чыгарган теләге генә түгел. Безнең менә монда бит кешене көн сайын көнне 3-4 мәртәбә тукландырырга, ашатырга кирәк бит. Менә шуның өчен монда инде авыл хуҗалыгы министрлыгы, Россия Федерациясының әле бу проект. Әлбәттә, монда фикерләр булырга тиеш. Без һәрберебездә инде авылда үскән кешеләр бигрәк тә авыл тавыгы, авылның йомыркасы дип әйтәбез бит инде. Һәм шул ук вакытны без бит инде беләбез менә. Хәзер бит бик замана кайнап тора. Аннан керә бер микроб, моннан керә бер микроб. Әллә кая барасы юк бит. Лаешның менә шунда кош фабрикасында 250 меңнән артык кошны яндырдык бит. Алар егылып күз алдында үлделәр. Шуның өчен безгә инде менә бу хөкүмәт даирәләре безнең республикабызның да, Россия Федерациясында менә азык-төлек белән аны тотырлыклы тәэмин итү юлы. Бу берникадәр менә шушы алга карап, һәм үзебезнең менә шушында азык-төлек белән тәэмин итү программасын көчендә саклау өчен көн сайын кибеткә кергәндә тавык ите булсын, көн сайын кергәндә йомыркасы булса да, әле ул үзенең рәсми кешенә кермәде. Монда инде фикерләр, менә бу фикерләрне һәрберебез үзебезнең фикерләребезне җиткерәбез. Менә монда инде ике кат кабатландылар, эпидемик сәбәпләр тагын бармы? Бар идеме моңа берәр шартлар? Ни өчен шул рәвештә тиз хәл итмәкче булалар моны? Нәрсәгә бәйле Идрис? Төп максаты моның рәсмәсә вирус, менә искә алыгыз, кешара таралган ковидка әйләнеп качсак. Аралашу, аның булырга тиеш менә һәрбер чиратта торган вакытта да метр ярым, шулай бит. Һәрбер кеше үзен үзе изолировать иттек. Идрис әфәнде, гафу итегез, бүлдерә, менә карагыз. Кеше белән кеше, мин аңлыйм әле, без бер-беребезгә кунакка йөрешәбез, ковид та юктырып була, грипп та башкасында. Ә бит тавыклар бер-берсенә кунакка йөрми. Алар йөрми дә, монда Күршәтәшне әйтсен бу сүзне. Бигрәк тә монда әһәмиятле нәрсәдән контакт. Менә әйтте бит әле, менә безнең иптәш әйтеп үтте бит инде Рамил фәнде. Бигрәк тә читтән ошып кайткан, җылы яктан кайта. Безнең алар бит яз көнне киләләр, көзгә кыш алдыннан китәләр. Менә шулар безгә алып киләләр. Бу инде фән буенча да, без аны инде не буенча практикада да моны испатладык. Менә шушыны йогышлы авыру бу вирус. Шул таралмасын өчен шуңа күрә дә айрым шәхси хуҗалыкларга, айрым крестьян фирма хуҗалыкларына да менә бу таләпләрне үтәү авырлаша. Әмма ләкин бер кайда барып булмый. Әгәр без үзебезне сакларга теләсәк, әгәр без инде үзебездә үстерелгән шушы әле менә әйтеп үтте бит инде үзебезнең менә бу депутат Тагир Галимҗановның әйтүенә өстәмә әйтәсем килә. Күкәй, чистар үкәй дип сөйләгәндә, үзебездә үстерелгән азыклардан кулланып, үстерелгән тавык итләре, кош итләре кулланасыбыз килә икән, без бер кайда бара алмыйбыз. Без менә бу таләпләрне, бөтенесе дә 100% сез әйтеп үткән, мин безнең уй буенча ул
килеп кирмәс. Ул мәддәгә менә 1 марттан 23 елдан бу ветеринарий таләпләргә кош-корт тоту таләпләренә киреп бетмәс дибез без. Ярар, мин аңлыйм әле теге аерым сарайга кертеп ябуны әле ярар, ничектер аңлатып була. Ә менә шул ук Рамил әфәнде әйткән бәрәңгеләрне нигә белмәскә? Анда алай түгел. Әгәр дә мәгәр менә азык, термический обработка дигән. Менә ул безгә калса, именно заводская упаковка или карма прошивший уршайтсам термический обработки. Бәрәңге пешерәбез. Пешкәч ул инде югары температурада анда вирус калмый. Опять-таки, ачык һавага чыгарып, капка төпләренә, йортта, бакчада контакт булырга тиеш түгел, йөрергә тиеш түгел. Менә контакт дигәнне орнитологларга сорап бирик, шуннан да менә бу кошлар алып кайткан ширләр, шуннан да шуның кадәр куркынычмы алар? Куркыныч дигәннән бигрәк тә табигатьтә бит инде алар кошлар, кыргый кошлар аларны җиңел үткәрәләр ул ширне һәм әйтергә кирәк менә контактлар дибез бит инде. Табигатьтә бер кайчанда меңәрләгән кош бер бина эчендә утырмый. Шуңа ул җиңелрәк үтә, беренчедән һәм дәваланырга өйрәнмәдек әле. Без моны вакциналар, теге яңа штаммнар чыга тора, шуңа теге вакцинация үткәрергә тырышу да бик мәгънәсе бик юк дип әйтергә кирәк. Шул юкка чыгару, менә әйтәбез бит инде 100 меңләгән, 200 меңнән артык тавыкны юкка чыгардык дип. Ул бердән-бер чара шул ширне таралтмас өчен, менә шушы төштә аны ябыр өчен, күрше районнарга күчермәс өчен, бөтен республикага тараттырмас өчен без монда меңәрләгән тавыкны кызганычка каршы яндырырга мәҗбүр булабыз. Ә менә башка илләр белән чагыштырсак, инде башка илләрдә бу система ничегрәк көйләнгән, ничегрәк сакларга тырышалар шул кош гриппынан тавыкларны. Авыл хуҗалыклы регионнар, илләр алар бит бик күп һәм алар моның кадәр үк шикләп бетермидер. Игътибар итсәгез, менә 10 еллар элек дип әйтик инде, яңалыкларда гына ишетелә иде ул. Кош гриппы турында яңалыклар ансы да булса каядыр, Вьетнамда булсын, шунда бик җираграк илләрдә иде. Соңыннан инде якыная башлады. СНГ илләрендә очраган яңалыклары ишетелә башлады булсын инде. Һәм әкренләп уже безнең күрше регионнарда һәм менә инде үзебезгә килеп җитте инде. Шул хәзерге көндә профилактика гына ярдәм итә ала. Шуны әйтергә кирәк. Шуңа шул профилактикага төбәлгән проект булып тора инде бу. Әлбәттә анда моны кошларны кыргый кошлар белән читтән очып кайткан кошлар белән контактны үзер өчен шул ук сеткалар булсын, төрле ниләр. Башкалары да бар. Бу кагыйдәне тормышка ашырып булырмы? Бу яңалыкны һәм моны кем контрольдә тотачак? Рекламадан соң сөйләшербез. Һәр вакыттагыча кагыйдәләр, кануннар кагазьдә, проектта ул идеаль, матур ята. Әмма ләкин тормышта алай булып бетми. 100% шушы проектны, бүгенге көндә күргән проектны тормышка ашырып буламы? Гомумән, бу реаль хәлме, Рәмис әфәнде? Әлбәттә, инде бу беренче генә канун кирергә җыенмаган, проект рәвешендә булса да без инде аны үтәлгән, кабул ителгән кебек сөйлибез. Һәр хәлдә кабул ителергә мөмкин инде проектта шулай булгач, әз генә үзгәрешләр белән. Мин үзем инде халык белән контактта хәтерлим, озак эшләгәч, 10-15 еллар элек кыш гриппы килеп кергәч, хөкүмәт күрсәтмәсе белән авылларда халык җыеннары уздырып җиргәнем. Менә бу сүзләрне инде шул вакытта кабатлап, җәмәгать чыгармый урамга, шуннан башлый әле. Әлбәттә, авыл халкы менә авыр кабул итте. Ничек инде гомер буе сез безгә тыясыз дип. Әмма ләкин инде Рамил әфәнде дөрес әйтте, тормыш алга бара, кемнәрдер чәчәк үстерә, чәчәк кенә үстерү түгел, аның яшелчә бакчасы да инде күрше тавыга кирип утап чыга икән, аны үстереп булмый. Моны инде күршеләр үзара хәл итәләр, менә безнең урамда шулай хәл иттек, булмый була җиртеп дип. Аны бит инде адыгын әйткәндә, ширәм ашап үсә дигәч тә ел әйләнәсе ширәм үсми беренчедән, икенчедән ширәм ашмаганда үсә, имаркасында сала, бик гади генә бу мәсьәләне җавап куярга кирәк. Ул бетте инде, ул артта калды.
иркендә тотып йөрү. Ә менә инде кырыс шартларга китереп кую. Мин инде эш киштәгә бүләр идем. Промышленность, сәнәгать. Әйе, анда инде миллионлаган баш тавык, кошкырт, каз, үрдәк турында сүз бара икән. Әлбәттә, анда замана таләбенә якынайып, бу яңа килеп кергән авыруларга жараклашып, катылана. Ул катыланганнан катылана бара. Әмма ләкин бу канунда шушылайрак әйтелә. Фермерлар беләләр инде, менә халыкка үстереп сатыр өчен кичерәк фермер хуҗалыгы, алар инде шушы птицефабрика шартына куелалар. Үтәп булмасы катгый таләпләр куела. Алар инде аптырап калалар. Безнең үзебездә дә анда фермерлар бар. Мин әйтеп җибәрделәр фикерләрен. Әйе, без Европада да булган бар. Сүз уңаеннан күрдек. Анда мөмкиндер инде ул. Анда бит кичерәк хутырлар, артык зуравыллар юк. Һәм шушы рәвешле без пока эшлибез, әмма ләкин бик каты кыссалар без туктаячакбыз. Бу туктау китерәчәк нәрсәгә? Кеше инкубаторда чыгаручылар бар инде ул әлбәттә. Ну инкубатор белән генә ярак итеп булмый. Әзме күпме шушы авырулардан арынган матур гына чибиен, тавыгын алып үстерергә бик күп кеше тели. Авыл халкы сыйыры бетә, кәҗәсе бетә, сарыгы бетә. Ну һич шугы тавык асрарга тиеш бит инде ул. Мин моны халык исеменнән әйтәм. Һәм артык кысып бетерүгә минем фикер, халык фикере каршы. Әле моңа өстәп органик кошчылык дигәндә төшенчә бар бит әле. Ә менә ширәм ашамаган тавык ничек органик була ала микән? Ну ширәм дигәч аны тагын бер кат әйтәм инде. Үлән күрмәгән, шул ширәм. Ул шуның хәтле күп ки, менә хәзер инде газон үстерәләр авыл җирендә дә. Безнең шәхси бакчада да бар ул. Мин үзем шуның хәтле күп чапкан газонның тураганын күршегә аның тавыклары күп. Ул сүз уңаеннан матур гына уже читлектә асрый. Бер нәрсә дә булмый, бер кычкырып җыламый да, аңар кертеп әүдәрәм, рәхәтләнеп кулланалар. Һәм шушылай иттереп ширемне аны алыштырып була. Ул проблема түгел. Проблема Читлек булгач, ул бит инде ябык читлек түгел, бар бер әле ачык һавада кояшын күрә. Бу проект буенча ул кояшта күрмәячәк бит хәзер. Ну мин анда менә үз фикеремне әйтәм, андыйга каршы инде. Ала юк, артык кысып бетәргә ярамый безнең халыкны. Аны кысып булмый да, сорау куйсагыз. Тагын бер генә фикер бар, менә Рамис абыйга өстәп кенә әйтәсем килә. Инде тавыкны аны читлектә дә ябып асрап буладыр. Менә безнең фабрикалар йомырка да салдыралар, 4-5 тавыкны бер читлеккә тавык ярар, ни үсә менә. Бу бит казга да кагылачак инде. Менә әле без яңа гына Мөслим районында булып кайттык. Мөслим районында татар казы тукымны булдырып маташалар инде. Анда да сөйләштек. Зәй районыннан бер апа килгән иде. Менә ди, мәйтәм казны ябылды, асрап буламыз ул тавык. Менә шул ди. Мин 60 каз алам дийме. Сувыйны төшәм, сувыйнда гына тотам инде мин. Менә ни өчен май аенда? Мәйтәм, нишәп май аенда аласың? Чөнки сиңа бит ноябрьгә хәтле күп масрарга кирәк. Декабрьсез суя алмыйсың син аны. Менә нәкъ май аенда үскән үләнне җылкып калсын каз бәбие ди. Витаминнары күп. Без ни өчен ди үзебез дә май үләннәрен җыеп шуның белән дәваланабыз ди инде. Менә шул каз җылкыган вакытта аның мускуллары эшли, күкрәк итләре тәмле була, муен әйбәт була дип менә шуның белән аңлатты. Казны ябылуда асрап булмый. Әгәр дә аңа казга чиклиләр икән, казны бары тик менә шул зур фермерлар гына үстерә алачак ябылуда, зур фермаларда. Без шуннан да менә хәзер Зөлфат Хаким җырындагыча читлектәге нәни кышым нәрсә булды сиңа бүген дип җырларлык кына кала бугай. Әйдәгез шуннан да фаразлап карыйк әле. Нәрсәгә китерәчәк, әгәр дә тулаем алганда бу канун кабул ителсә, казлар аштрау кимәячәк, тавыкларны әле читлектә асрап булса да аларында бер кимәтәчәкләр. Үрдәкләр шулай, үрдәкләр. Күркәне дә опять-таки Без шул рәвешле табигатьтән ерагаймыйбызмы? Бу безнең үзебезнең сәламәтлеккә анары берәр ничек йогынты ясамасмы? Фермерлардан арзанга алып булган үзебез шулай ук кыйммәткә үстергән тавык белән аермасы булмаячак бит инде. Итнең һәм шул ук йомырканың. монда аермасы дөресен әйткәндә булмаячак. Чөнки бер бәяләр Шартлар шул. Иң беренче шартлар шул ук. Бу инде шул ук кибеттән сайлап алган күкәй, сайлап алган кош ите була. Идә генә үскән. Базарда да сорап йөри алмыйсың инде. Сезнең бу үй тавыгымы, кайсы авылныкы, авыл тавыгымы, тутырган тавыкмы бу? Килеп керер идем бу темага. Менә без әйтәбез инде, сыер калмый, сарык калмый, кәҗә дә бик сирәгәя. Тавык асрау бит ул авылдагы ялгыз кешегә тормыш рәвеше.
Инде чынлап та аны алып атсак, бу факторны. Эшсез кала дигән. Эшсез калу бер хәл. Ул мескен ялгыз карчык, ул хәтта аның белән сөйләшеп йөри, аралашып йөри. Ул аның белән көн күрә, juaныш таба күңеленә. Әлбәттә мондый шиккә барып җиткәргә ярамый. Асрасын ул, алай катгый булмасын, кырыс булмасын. Барбер бер урталыкны табырга туры киләчәк. Тормыш рәвешен кисеп атырга ярамый. Менә әйтәм мин, менә безнең бар бит инде шулык тирис законнары кирде, әле алар бит шәхси хуҗалыкларга кагылмый, барып җитмәс. Шуңа күрә фермерларга зур кошчылык фабрикаларына ярар куйсыннар таләпләрне. Әмма ләкин шәхси хуҗалыкларга ул катгый кертмәсеннәр инде таләпләрне. Аннан гына 15 тавык авыр турагы үлгәннән генә әллә нәрсә булмас, теге фабрика түгел бит инде, барыбер дип әйтәм. Андый Алла сакласын ләгә күрмәсен. Шуңа күрә шәхси хуҗалыкларга тимәсәләр әйбәтрәк була. Кем тикшереп өлгерәчәкләрме барлык шәхси хуҗалыкларны тикшереп чыгарга? Шәхси хуҗалыкларны тикшерергә безнең күзәтчелек безгә бирәчәкләр, без аны карап контроль тотарга тиеш булабыз. Юкында бит инде авылдан йөреп, ветеринария берләшмәсе белгечләре белән берлектә, монда авыл хуҗалыгы министрлыгының белгечләре белән берлектә һәм һәрбер кем авыл хуҗалыгына карагата кемнең катнашы бар, без аны контрольдә торырга тиеш булабыз. Әмма ләкин һәрбер йортка кереп, ул әйтергә мөмкин. Менә мин бүген алдым, аны мин 1 айга, 2 айга үстерү өчен генә суябыз, битте. Ун алды, күрсәтмәскә мөмкин. Әле дә онытмагыз, безнең бит хәзер идентификация дигән бар, типирование бар. Һәрбер дөресен әйткәндә 99% бүген республика безнең шәхси хуҗалыкларда без инде эре мөгезләр турында сөйләбез, мөгезле терекләр турында, сарыклар турында, атлар турында, алар типирование, биркование, идентификация үттеләр. Тавыклар, умарта кырыклар турында сөйләбез. Групповой булса да, алар һәрберсе паспорты турында сөйләбез инде, паспорты. Буларның булырга тиеш биркасы. Теге дөресен әйткәндә кылагарка дибез инде без аны. Кылагарка сөйләбез татарча сөйләгәндә. Менә алар белән бәйләнгән. Менә шуны онытырга ярамый. Тавыкларда шулай групповой булырга. Бу бит инде сезгә, авыл хуҗалыгы өстәмә эш һәм тагын төп эштән айыручы тагын бер ул бик авыр өстәмә генә түгел, әмма ләкин менә безнең фикер шундыйрак, бу проект шәхси хуҗалыкка карата бүтәндә менә сез әйткән пунктлары 100% кермәс дип уйлыйбыз без. Чөнки әгәр бу керсә, бүген күпме крестьян фермер хуҗалыгы безнең менә Мөслимдә бит 30лап, Тукай районында, анда шуны хәтле, бүтән районнарда, һәрбер районда баралар. Кемдер тавык тота, күкә сала торган, аларны чыгарып саталар. Аннан соң үрдәкләр, казлар турында әйтеп үтте инде менә Рамил әфәнде. Сырыгалы менә фермерлардан кабат шәхси хуҗалыкларның шым кирдеме инде? Нәрсә булыр икән, нишләрбез икән дигән шым ишетелдеме, юкмы? Әле пока анда информация юк, но бераз сөйләшә башлады. Менә хәтта телевизорга чыккач ниләргә тапшыру сөйләшерләр. Мин берничә кеше белән аралаштым, чөнки авылларда айрыта кызыксынып, төрле нәселләрне үрчетүчеләр бар. Бик кызыксынып, аларны берләштерүчеләр бар. Шундый берничә кешегә мөрәҗәгать иттем. Сез бу турыда ишеттегезме? Ишеткәннәр, интернеттан кергәннәр. Һәм аларның беренче реакциясе аны үтәп булмый. Ул кытышкыш. Менә шуңа күрә бүгендә әйтелгән фикерләр, моның ише матур гына, тыныч кына яшәп яткан хуҗалыкларга төшеп җитмичә, элек ничек яшәгәннәр, вак бәрәңгесендә ашатсыннар. Әлбәттә, азык мәсьәләсе ул, аны барбер будайында, башкасында сатып алалар. Менә мисал өчен безнең районда, кайсы холдинг икән әйтмим, билгеле холдинг, бары тик кош-кортлар өчен бик зур махсус көмби азык әзерли торган завод эшләп ята. Мин мәсәлән, үзем дә шибеләр үстерәм, бройлерлар рәвешендә, шуннан алыр идем. Чөнки аны бар килде киттен алганчы, аны бүтән составында дөрес булган әйберләрне куллану хәерлерәк. Шуңа күрә без яхшыга журыйк, начарга журамыйк, халыкны шомландырмыйк, шулай әйтәләр икән, булай әйтәләр икән дип. Әмма ләкин инде әзмә-күпме тәртипкә чакырсак, урынлы булыр иде. Һәм авылда яшәүче агабиләребезне дә эшсез, хәрәкәтсез берип калдырмыйк дигән теләктә сафлашабыз. Рәхмәт.